На очереди все идет хорошо. На очереди у нас есть такое дело. Почему именно Мунда, музей Луган Сарасаты Кунан? Она никто не подумал. Только лишь потому, что у нее здесь дедушка родился и вырос. Дедушка со стороны мамы. Ахмадиша Бабая. Шел Ахмадиша Бабай в Шушизиде, а потом переехал в Казань, в город, построил двухэтажный деревянный дом, где я там 10 лет прожила. Там женился. Потом своему зятю, уже когда дочка замуж вышла, то есть моя бабушка вышла замуж, для своего зятя купил в аренду магазин фруктово-овощной, потому что он, избранник его дочери, с малолетства рос в Архангельске, в русском городе, общался с русскими людьми, разговаривал по-русски. И у него много было друзей среди русских. И вот после этого нашел Ахмадиша Бабая дом, здесь был. Теперь его этого дома нет, а только Нигез, татаршайтым, след от этого дома. Ушел Нигезне, Тыргызырга, то есть восстановить как корни ее. Дал распоряжение глава этого района, Равиль Девяндержигет, молодой. И вот, значит, мы хотим вот Тыргызырга, Шуша Нигезне, понимаете? Шул Нигезышен, онда что можно? Круглое озеро рядом, потому что это нижний счастье, куда мы сейчас пойдем, посмотрим это место. И круглое озеро посмотрим, потому что у берега этого озера большие события происходили, когда отмечали юбилей, все мероприятия проходили на берегу этого озера. И там даже дерево есть такое, говорят, царапаба овощи. Ну, вот это вот милиционеры, песню когда написали, хором пела вся деревня, молодежь деревни, тогдашняя молодежь. Все это было на берегу этого озера. И вот туда, значит, вот Ахмадиша Бабайдың негізін Тыргызырга, то есть выделить вот этот участок, как-то отделить и туда повесить вот это вот содержание, вот это, которое я сделала под стеклом в раме, там еще 6 строчек Равиля Файдулина в стихотворении. Вот это вот должны сделать. И вот это поручено мадам Наилега, мадам у нас председатель сельского поселения вот этого тутайского. Вот. Так что, Наиля, тебе это, надеемся, это сделаешь в этом 2021 году, понимаешь? Потому что на 22 год у меня надежды особенной нету, но постараюсь своими глазами увидеть эту твою работу, понимаешь? Пожалуйста. Hörmətli qonaqlar, biz sizni o'zimizning yerligimizda ko'rishimizga bek shodmiz. Mana bizning endi Dirsende shusha Sarasatikovaning muzeyi bizning yerlikda bo'lishi, u bizning uchun bek g'ururlik. Biz endi Sarasatikovaning festivallarida shusha yerlikda o'tgandik. Anda bizning o'zimizning avullardan, rayondan bo'lgan talantli yoshlarimiz qatnashdilar. Ular endi prizli o'rinlar oldilar.
Bu muzey indi нәрсәтесе киләчәктә дә шулай матур гына эшләп торсын иде. Әлфия апа, сез әйтәсез 22нче елга ышанычым юк дип. 22 генә түгел, тагын бик күп елларга да ышанычларыгыз булсын, шушы музейга кайтып җирлегә булсын. Сез инде безнең субханалла кызлар кебек бик җиңел гәүдәле. Без бер атлаганчы сез уже шатлыйсыз. Менә бу таш коелу инде, шушы нигезгә таш коелу безнең район башлыгы тарафыннан да әйтелде бит инде. Моның буенча инде эш бара, менә бу алданрак та булган булар иде, шушы пандемия безгә бик күп эшләребезгә хомачау итте. Ул безнең менә без берне планлаштырган булсак, башкача ягы белән килеп чыга. Менә безнең җирлегебездә дә төрле бик күп кенә стройкалар булырга тиеш, менә шушы пандемия безнең бөтен кулларыбызны бәйләп куйды дисәк тә була. Без инде шанабыз, алдагы көннәрдә менә эшләр инде алга таба бара, Аллага шөкер. Бу район башлыгының контролендә. Алдагы көннәрдә Әлфия апа, сез шушы ташны куйганда, шушы ташны ачканда Алла бирсә, шушы состав белән, шушы команда белән без сезне үзебезнең җирлегебездә көтеп калабыз. Ышаныйк, Аллага тапшырып, менә шушы эш быелгы елларда башкарылып чыгыр дигән теләктә калам мин. Һаман теге сузылмасын, һаман шу әйткән сүз генә булып калмыйча, бу уйлаган фикер тормышка ашсын иде дигән теләктә калам. Сезгә инде шулай җирап араларны якын итеп кайтканыгыз өчен бик зур рәхмәт. Эшегездә уңышлар, яшьләргә инде киләчәктә югары үрләр яуларга булсын. Сез безнең өчен үрнәк, без сезгә карап сокланабыз. Сезне җирлегебездә күрүебезгә бик шат. Тагын алдагы көннәрдә сезне көтеп калабыз. Һәр вакыт ишекләребез ачык, юллар ярак булса да, концертлар белән менә ноябрь айларында көтеп калабыз. Безнең инде элеккеге вакытта менә ел саен Сара апаның концертлары безнең авыл клубларында бик зурлап үтә иде. Ул соңга таба инде бераз җитәкчеләр алмашып та инде бераз ул артка плангарак куелды. Но безнең республикадан кайткан артистларыбыз булмаса да, но безнең мәдәният йорты хезмәткәрләре, музей, библиотека бергәләп ел саен Сара апага багышлап концертларны үткәрәләр. Ул безнең Гөл районында да үтеп тора. Алдагы көннәрдә шулай бергә булып яшәргә Ходай насыйп итсен. Йортларыгызга кайгылар кермәсен, бергә булыйк, бердәм булыйк. Шулай ярдәмләшеп бер-беребезгә, шулай киләчәктә яшәргә булсын. Әлфия апа, сезгә исәнлек, саулык тагын бер кат. Бик зур рәхмәт. Шушындай Алла йөрәкле булганыгыз өчен. Сезнең җиләк бөтен кешедә юк. Сез хәзер пырып итәсез дә, тизрәк менә әйбер эшләнергә булсын, ул сезнең дөрес, җиләгегез дөрес куша шулай эшләргә. Бик зур рәхмәт сезгә.